Здравствуйте! Сегодня, значит, происходит соревнование на плизе Нурова. Мне очень понравилось, как встретили в этой школе. Вот, в клубе организовали встречу, все зарегистрировались. Уже вот сейчас прошли некоторые первые результаты есть. Девушки прошли, уже сейчас уже юноши идут. Но, конечно, конечные результаты будут известны позднее, когда подведут результат. Ну а пока будем ждать, когда придут парни. Пока еще парни никто первыми не пришли. Есть один, конечно, небольшой минус, что девочек у нас мало. В нашей школе тоже мало девочек выступает. Вот было бы лучше, если было больше. Конечно, погода, соответственно, у нас немножко подводит. То было сильно холодно. Теперь вот у нас все тает. Потом последние дни мы пользуемся моментом, чтобы произвести это соревнование. Всем всего хорошего. Надеюсь, что будут хорошие победы. Спасибо. Nima bir şey geldi işte uzun mutlaka da ettiğinden. Bu yarışı kuptan gittik endi mana pagoda bugünkü mümkünlük berdi. Kelgen şoңгучуларга һәм тренер окутучыларга рахмат. Барсына да оңышлар телим. Рахмат. Менә әти кеше буларак инде бик таш меня сөйләп үтегез әле. Кызыгыз өчен бик нык балет иттегез инде. Өземә сөйләр өчен килде, яклар өчен. Рухи кеше берип торга. Әйе. Бүген көнәйбәт шуларга бар мөмкинлекләр бар, оештыручылар, күп командалар килгән. Кызлар, малайлар, шахматтан да ике команда. Бер генә нәрсәгә кысыйлар, авылдан менә алып кешеләр, әзрәк башкага чаккасы камерак, башкага зурлар күпләр, әле сөйне калганда тантана бар. Аблар түгәрәк бар. Алар тигештә трассада торалар. Әбиләр. Командалар күп.
Әгълмен. Шулай булсын. Чаңгы спортының файдасын сизәсезме? Берсез файдага гына бер җанда Анда бит кебек булма. компьютерда утырып түгелин. Әйе. Спортка шөгыльләнү сәламәтлеккә. Үзегезнең шуып караганыгыз бармы? Соңгы тапкыр шуанга хәзер 25 ел бардыр инде. Менә мосын ошар инде. Монысын үзгәртергә кирәк. Шулай хәзер балалар шунда. Ярар, рәхмәт. Зифайда. Менә сез бүген судья булып хезмәт итәсез инде бүгенге көндә. Сезгә бу яшьләр шуме? Бик ошый инде монда безнең класстан 5 кеше катнаша, мин аларга бик зур валид итеп торам инде. Тагын. Үзең нинди эшләр башкардың бүген? Мин бүген тренерларга ярышып килгән кешеләргә чәй эчертеп тордым. Рәхмәт. Зур файда бит инде лайме. Менә үзең дә шуасын киләме? Шуасы килә дә инде. Нигә ярышмадың? Я Булай үзем генә кич белән барып кайталам, но ярышка барып булмый инде. Ярыш килмәде. Менә ни өчен мәктәп белән килдегез сез бүген? Бөтен мәктәп җыелган. Бу ярышлар безнең мәктәп күләмендә үткәрелә торган, мәктәп күләме генә түгел, инде район күләмендә үткәрелә торган ярышлар һәм бүгенге ярышларда күп укучыбыз катнаша безнең. Югары түбән класслардан алып югары классларга кадәр укучыларыбыз лыжа ярышларын бик яраталар, бик теләп йөриләр. Монда Марсабиның бик зур хезмәте ята дип уйлыйм, бәләкәйдән үк аларга чаңгыга шул хәтле мәхәббәт уята алуында. Марсабига рәхмәт бик зур. Һәм инде үзе спонсор да булып тора, ансы өчен дә рәхмәт бик зур. Балаларыбыз бик теләп катнашалар.